Нурлат җирендәге чаралар Габдулла Кариев туган һәм үскән Кылбай Мыраса авылында дәвам итте. Без Габдулла Кариевның бюстына чәчәкләр салдык. Анда митинг үткәрдек. Халык белән без сәгать 3-тә мәдәният йортына концерт программасына чакырган идек. Бик матур иттереп, төрле үткән еллардагы җырларны җырлап, шул хәтле җылы тамаша күрсәтеп китте Кариевлар безгә. Бу көнне якташыбызның талантын хөрмәт итүче нурлатлылар Габдулла Кариев исемендәге скверга килде. Биредә бөек якташыбыз һәйкәле янына җыелучыларны Нурлат районы башлыгы исеменнән аның урынбасары Ленар Маняпов сәламләде. Менә ул һәйкәл булды, һәм менә без аның янына басып бүген бергәләп театр сөючеләр, Габдулла Кариевның иҗатына гашыйк кешеләр барысы да аның туган көнен билгеләп үтәбез. Һәм без сезнең белән ел сайын диярлек, менә бу һәйкәл янында инде зур тантана ясап, аны искә алырбыз. Аның иҗаты белән тагын да якынрак танышырбыз. Шунда ук Казандагы Нурлат якташлыгы җитәкчесе Фәрит Мифтахов шулай ук Габдулла Кариев исемендәге театр артистлары чыгыш ясады. Бик шат менә шулай Нурлат шәһәренең үзәгендә, менә шулай халыкка күренә торган урында, матур урында һәйкәле булганга без һәммә бөтен дөнья татар конгрессы, бөтен дөньяда булган татарлар да белгән кешеләр Кариев белән горурланабыз. Ул безне берләштерә. Күк йөзендә чулпан булып юл күрсәттең. Безне бергәләшеп тарихка кереп булдыгыз. Әлфия Дөхватуллина җирле шагыйрә, ул бүген нурлатлар белән бергә мәдәният сараенда. Биредә Габдулла Кариев исемендәге Татар дәүләт яшь тамашачы театр коллективы 19 гасырның тарихи чынбарлыгына нигезләнгән татар театрының барлыкка килүе турында сөйләүче артист спектаклен күрсәтте. Миңа театр бик ошый. Мин үзем өчен Габдулла Кариевның башка якларында ачтым. Бик канәгать театрдан, бик рәхмәт артистларга. Нури Әхмәт Сафин театрның иң өлкән артистларының берсе. 56 ел сәхнәдә. Татар театрына нигез салучы олы шәхес исемен йөрткән театрда эшләү зур горурлык дип саный ул. Ул безнең өчен дәрәҗә, мактау һәм без аның ул марканы тотарга тырышабыз. Мәдәният сараенда кем әйтмешли алма төшәр урында юк. Зал әле тын калды, әле чыгышларны алкышларга күмде. Сез калыгыз. Сәгыйм Җамал Туташ. Спектакль ахырында нурлатлар артистларны басып алкышладылар. Кариев туган туфрактан biz шундый мәгънәле энергия алып китәбез. Ул безнең өчен, артистлар өчен, режиссерлар өчен бик кирәкле сәфәр булды. Һәм ул әйтәсем килә үзенчә бер ритуал да бит әле ул. Менә һәр традициядә, менә без һәр ел сайын сезнең районга килергә тырышабыз. Быел татар театрына нигез салучы талантлы якташыбыз Габдулла Кариевның тууына 137 ел. Резидә Гиняева, Илшат Махмутов, Айгөл Җапарова, Нурлат хәбәрләре.